асыл жуышы сол жақта тұра. Вот, міне бұл мәйіттің сол жағында. Демей, сол жағында. Мен бұлам асыл жуышы. То есть основной жуышы. Біз екені бірге жуырға келеміз. Бірсі асыл жуышы болады. Мына мәйіт жуырға әзірленген. Қазір біз енді әлбетте халат та киген, перчатка да киген, маска да, все разовый. Мына мәйітінің беті ябық қатын қызының. Біз қатын қызлар, жуамыз қатын қызын. Беті ябық. Нәрсе үшін ябағыз? Біз мұны көрмәс үшін, хисләнмәс үшін, көз алдымызда қалмасын үшін. Бұлар түрлі мәйіт көзі ашық бола, аузы кәкіреген, или тіші тішкен, или мұнда синяклар болырға мүмкін. Шуға көре біз мәйітінің бетін ябағыз. Размер міне шуға қатлік. Илер зор қол ябуға қатлік бола. И бұл жері ғавретті ябыла. Мына бұл жері біздің атын қызның от пупка до колен можно. Плотный материал білен ябсақ та бола. Бұл жерді де ябағыз, бұл жерді ябық. Бұл жерін ябырға керек мейінді. Қайсы бірсі міне жоғанда баралар, бұл жеріне де ябалар. Но бұл бет енді қызларын жуабыз, қатын қызлар жылай. Міне менің ұлым ерлеріне жуа. Ұлым әйті, әне біз бетіне yapмайбыз ерлер. Алар енді бірезгіден жесткияларын, характерларды. И бетке де қаламайбыз. Но мен міне шулай үйретіп, шулай бетіне yapып жусақ бізге әйбетрек болады. Міне шунды губка білен жуабыз, сауытлар жуатырған. Оңайлы қолға тұтырған, оңайлы бір қайда шуылмайды. Зор губка керек. Мучалада керек. Кішкене болса тоже оңайсыз. Міне көбе оңайлы. Міне шуны білен жуабыз. Ике губка, міне бір сабын. И мені бересің салфетканы. Міне мұндай салфеткалар, қояулық мұнда берелі. Міне мұндай салфеточкалар, міне рахмет. Міне ерлер қояулығы қатлік, міне 15-не яқсыбыз. 15. Бұл енді міне бетіне де ябырған оңайлы. Әмді истинже алырға да оңайлы. Размер. Мұнардан кішкене болмай, марлyadan ясамайбыз. Хлопок. Міне шудыларны. Не обязательно қояулық. Просто размер, чтобы исте қалсын үшін. Міне қалік. Истинже алабыз сон қолыбыз білен. Міне сон қолыбызға. Менде сон қолымыз шырмейм. Бек матуритер бияли шекілі ясыбыз. Міне, бияли шекілі. Міне яптым. Міне шунда шулай тәхәрет алам. Алдыраманара үш мәртебе ал яғын жуабыз. Міне, бұл жерін жуабыз. Міне материалы көтердім. Әмді міне сон қолым білен жуам. Өзімізді тәхәретні шулай алабыз сон қолым білен. Шулай бе? Міне сон қолым білен. Әм он қолым білен бұланда да тұрмай. Бұлайда тұрмай, оң қолым білен қырсағына міне шулай басам. Міне мұнда бұла газлар жиылып тұрған бұла шулай бе. Әмді біз білеміз, прямая кишка міне бұл яқта бұла. И міне шулай басам. И жуам әкіреміне. Ал яғын жуам, әм әкіреміне арт яғына да кіріп шығам. Ике бармақ білен. Міне шу ике бармақ білен. Арт яғына да кірем. Одновременно ішлем. Қолама міне шулай шырлем да. Шу ике бармақ білен міне жудым бірсін. Алып қоямыны тәхәрет шөпірегі бұла. Мен тағым біріне әзірлеп берді. Мен асыл жуышы, әменім білән бірге жуышы бұлышушым. Мен суны салып тұра. Суны сала шөпірек істіне. Мен мұнда сала. Лабок. Шөпірекні істіне сала. Асқа да түгін, бір қойда түгін. Мен мұнда жуам, ол суны хаман салып тұра. Мен жуам, и кіріп кетем. Мен бұлай қарым болды. Екі бармағым білән кіргеш, мен мұнда біразгіна шықса, арт яғымнан ұялса бұл шөпірек. И мен айтам, пробка қоябыз дейм. Потому что мұнда может көбейтіріп шығырға, аны мәйітіні аптыратмайбыз. Анда неше метр әлі? 12-9 метр ма? Ұттамайды. Бек қаты көп кешешек, ол толы болады. Если біз аны шығара башласақ, бұл мәйітіні де аптырату болады, һәм өзімізге де ауыр болады. Міне, пробка қоябыз дейдім де, мұны алып қойдым. Һәм де пробканы нешік қоябыз? Міне шунды шөпірәклер, пробка ясыбыз міне шундардан. Арт яғына, кекейті тұрған жеріне, міне, например, прямая кишка, міне шуны әкіреніне бірем тұтырам. Ол меға беріп тұра, мен міне шулай тұтырам. До упора. Прямая кишка примерно мұның қатліктерлі бұла. Ну, примерно длина. Үшу тұлғынша аккуратно, мамықтық біз, только хлопок. Міне шулай тұтырдық. И нешік тұтырам, міне шулай мәйітіне на бачок, міне шулай қойды, тұтып тұра, и мен аккуратно, міне шулай бірем тұтыра барам. Бұл меға беріп тұра, и мен әкіреміне міне бұл яқтан матур етіріп тұтырам. Полностью тұтырдым, болды до упора, ол қоябыз, болды. Міне больше бұғы шықмейді. Міне бұл біздің истинжа алу бұла. Истинжа алдық,
3 mərtəbə aldın juvabız. Şulay bit. Mana men 2 mərtəbə juvdim. Hazır tag'in 1 mərtəbə suv bilan juvam. 3 mərtəbə. Aldın juvam. Erlerde şulay ishlaylar. Mana aldın juvam, aldın. U suvni solib turadi. Men juvam. Mana judim. Shu все чисто. Hazır 3 mərtəbə ortin juvam. Tag'in shu keraklarni bilaman. Zo'rlarini. Tag'in 3 mərtəbə juvabız. Ort yağın juvabız 3 mərtəbə. Men juvam. Qo'lima опять so'ng qo'lima. Tag'in shulay. Trap, перчатка shekilli. Mana bular. Ortin. U suvni solib turaman da, har doim suv olib turadi. Ortin 3 mərtəbə. Mana 1, 2, mana bek tez ishlarni 2 birga ishlaymiz. Mana 2, ort yoqlarini juvam aybat. Hozir sobunlayman endi. Busin endi sobunlayman. Shulay bit, mana shulay shuprakni oldim, kirdimda, sobun olamda, sobunlayman aybatlar. Bütün jirin shuprak ostida, sobunni ort yog'inda, ol yog'inda sobunlab juvam. Biz o'zimizda shulay juvinir edik. Tag'in birini bilasin. Suv bilan aybatlab juvib pishiramiz. Suv bilan aybatlab juvib pishiramiz. Oqtiq topqir bo'ldi. Endi bu necha bo'ldi? Menda 7 shuprak ketdi, shulay bit. Mana 7 shuprak. Всё. Mana aybatlab juvdim. Suv bilan qirsag'ini tag'in уже больше basmayib, пробка yasadik. Bo'ldi. Mana bularni отдельно jiyib olam, tahorat olgan, отдельно paketga solam. Ham qo'limni juvam, qo'limni maydasinda juvmayim, kirida juvam. Mana qo'limni sabunlab juvam. Или же меняю перчатки. Если грязный bo'lsa, перчаткаларni alıştıram. Bo'ldi, mana bu bo'ldi bizning tahorat olum. Mana tahoratgina oldik. Mana bu shuprakni men alıştıram. Tag'in zo'rlar boranda, bu bit endi bizni hozir bo'yaldi. Biz uni alıştıramiz. Mana nechga alıştıramiz? Jali mana shulay qo'ydik. U qo'ydi, men mana shulay oldim. Bir kim bir narsa ko'rmadi, mana bu тоже bunda qo'yildi. Всё, yong'inni shistani qo'ydik. Hozir mayitni juvamiz. Mayitni juvganda, uni тоже порядокка bor edi. Boshni juvamiz sabunlab. Mana sabunlayim, boshini sabunlab qoldirdim. Hozir men olamda mayitning bütün üstüne kübük salıp шығам. Mana shulay salam, pena. Bütün жерinde sabunda yatkan şekilde yata. Onun teni jibitra. Temizler kelip turar. Şuna göre yanğa sabun bilen jursak, evet yine temizli sabun bilen bütün jeri sabunladık. Başında sabunladık şulay. Hazır juvabız indi. Juvabız şeşleri. Mana Peygamberimizin hadisinde aytgan, если шеше или tane грязный bo'lsa, bir tugul 3 mərtəbə juvabız degan. Bular əvvəllər şeşləri maylanıb bitgan, ya kosичкалар bular, onlarni sutamiz, şeşki silmey, sutamiz. Sutdik, juvabız 3 tapqir juvdik. Suv chista bo'lgan. Mana o'zimizning nechik juvnirib yaratamiz, unda shulay juvniramiz. Ondan so'ng tanning juvabız endi. Tanning endi gubka bilan, u o'z yog'ini juvab, men o'z yog'imni juvamiz. Men so'ng yog'ini juvab boram gubka bilan. Жуам. И мандада жуам. И bu yerine все. Gubka bilan juvib chiqsin. Пока стоит. Men o'z yog'imni juvdim, gubka bilan u o'z yog'i. Aning o'zini qimg'ani, o'z yog'ini solar. Men o'z yog'ima 2 qimg'an bilan bara bütün yerini juvib bitirdik. Ularni berdik endi. Juvdik, alhamdulillah. Hozir orqasini juvamiz. Oldin juvdik, orqasini juvganda men olam o'zimga taban, u juvab o'ng yog'in. Bunda уже все правило правой стороны. Mana orqasini juvasin. Gubkani juvasin. Gubkani правильно tut, пожалуйста. Oltirasin bitmaydi. Yumshoq jag'i bilan. Qimg'onni qo'yasin. O'ng qo'ling bilan juvasing levshamaydi. Yo'q, davay. Mana orqasini o'zimiz nechik yaratamiz, orqani juvganda. U da shulay. Da u da his etib turar. Unda hali kerakmi mana tutlarga. Bo'ldi, judik. Suv salasin hozir, suv salasin qalashani juvib jiberamiz. Qalashani bo'ldi chista. Всё. Hozir men so'ng yog'ini juvam. Maytni u bor плечо bidro oldi o'zini. Men juvam. Mana orqasini men juvam hozir. Mana orqasini плечоdan tutar. И бедро держит. Бедро, вот бедро и плечо. Qo'limdan torttirgan kerak maytni. Mana bo'ldi. Judimda и hozir suv solam. Mana shulay suvni solam. Gubka bilan, qo'l bilan jertam orqasini ham qalashani da juvib pishiraman. Mana biz juvib pishirdik. Chip chista. Maytimiz juvildi.
Арқасын да, алдын да, истинжа да алдық, мәйітіміз шиста. Әлхамдülillah шүкір, мына бұл мәйітні жуу болды. Утыртырға да керетмей. Утырмай ол мәйіт, алайса көрсеткендер айты, мәйітні утыртырға керек арқасын жуғанда. Истинжа алғанда аяқын көтеріге, аяқлар көтерілмей, мәйіт утырмай, ұқатқан. Уже все, бірненде аңғы манипуляциялар мұнда шықмай. Мына ятқан келішкіне тұра, басында әйлендіріп кіне жуабыз. Мына қазір мұнардан сіз сұраған нәрсе жудық. Қазір нәрсе шлебіз? Шешіні жудық енді. Мұна жудық, мұнда шиста алыштырдық. Мұны да алыштырамыз, бері кішкенені мұна шешіні жуғаш, бұда жуышленді. Мұнары чистаны яптық. Все, закрыли. Қазір нәрсе шлебіз? Бұланы жейіп барабыз айырым. Қазір тәхарет алдырабыз. Мұны тәхарет алуына біз отдельно ұзабыз. Тәхаретні өзі біз нешік алабыз, мәйітке де шылай тәхарет алдырабыз. Мен основной жуышы болғаш, тәхарет шүкірәтлері кішкенеліне дүрчетлілер, есен тұтып тұрасың. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына мұнда енді оқыла. Әмәнді биллахи ва мәләйкәтинна. Аныда айтабыз, кунут дұғасында ниетібіз. Иләхи ният қылдым. Исімін айтабыз, фәлән кішіге. Абдулла кызы Әминәгә актык тапкыр тәхарет алдырмаққа ниетләдек. Я Раббым, Аллаһ Тәгалә урны җәннәттә булсын. Белмей калган гөнаһларын Аллаһ Тәгалә гафу ит. Рәхмәт фәрештәләре каршы алсын. Бу укыганнарыбыз матур итеп әйтергә, исемнәрен әйтеп, һәм дә менә ишек артында торганнар да ишетеп торсыннар, туганнар. Хәзер тәхарет алдырабыз ничек? Бу миңа су сала. Үзебез дә шулай. Башта кулыбызны җуабыз шулай, мәйеткә дә шулай. Бармак араларына кертә. Жудык. Ул кулын, аннары суң кулын, бөтен нәрсә уңдан башлана, 3 мәртәбә. Аннары соң авызын, бер шүпрәк биреп торасың. Менә мин алам, берне бирәсең миңа. Мин алам да, менә шулай уң кулыма, менә уң бармагыма шулай куям, ул аны су сала. Менә монда су салды. Мин ачам да, битен ачмасам да була. Һәм если авызы ябык булса, менә шулай ирененнән генә сөртәм. Авызы ачык булса, глубже керәм инде. Бер. Әзерләп тора ул миңа. Бер, тагын берне. Менә тагын уң кулым белән 2 и 3 төрле 3 шүпрәк белән, менә шундый шүпрәкләр инде 3 мәртәбә авызын обязательно сөрттем. 3 мәртәбә. Хәзер 3 мәртәбә борын тишеген. Монда правый уң ягыннан башлыйбыз. Тоже менә шулай алабыз да суны сала, өстендә сүләнибез кырыйда менә бер. Булай китереп кенә түгел, прямо борын тишегенә насколько можно. Бер, менә 2, 3 мәртәбә уңны, һәм 3 мәртәбә суң борын тишеген. Тоже сулай сулап, аккуратно менә шулай сөртеп алабыз. Борын тишегенә обязательно кирип чыгарга кирәк. Булды, сөрттем. Булды. Хәзер нәрсә эшлибез инде? Хәзер үзебез ничә эшлидек? Битне җуабыз, шулай бит. Битне җуганда башны берәсенә күтәрергә мөмкин. И битне менә шулай бөтен җирен ияк астына хәтлек 3 мәртәбә су сибеп, матур иттереп, күз яннарыннан, борын яннарыннан 3 мәртәбә битен җудым. Һәм дә уң кулын опять терсәгенә хәтлек 3 мәртәбә суны җыртып тора өстәмә. Бер, бармак араларына бөтен җиренә суны керткән. 2, 3 бергә санап торабыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Аннан соң суң кулын. 1, 2, 3. Аннан соң нәрсә эшлибез? Мәсих кылабыз. Үзебез ничек эшлибез? Анарга да шулай. Менә кулыма суны сала да, һәм 2 бармакны мен сразу аерам. Менә булай башыннан сыпырам да, калашага хәтлек. Һәм дә булай китереп колак тишеген керәм дә, и моннан алга килдем. Калашага кулым тия, булай иттерәм. Тидермим дисәм дә, шуңа күрә менә бу манипуляция только мәйеткә генә. Кулымның артына сала да, и мен менә шулай муеннан. Шулай иттереп алам. Менә алдык тәхарет. Тәхарет алдырдык. Үзебез ничек алабыз? Анарга да шулай. Әлхәмдүлилләһи шөкер, тәхарет алдыргач, хәзер инде безнең калды гысыл кыендырырга шулай бит. Монда опять ниятәсәк бик матур була. Гысыл кыендырганда үзем салам, кымганга үземнең җанымда тора, камфаралы суны салып торам. Үзем аларга не то что не доверяю, просто оныталар, мин үзем салам. Үзебез ничек гысыл кыенабыз, анында шулай кыендырабыз. Монда тоже ниятлим. Иләхи ният кылдым, Абдулла кызы Әминәгә актык тапкыр гысыл кыендырмакка ниятләдем.
Рахмет фәрештәләре каршы алсын, бездән разый булып, гөнаһларын гафу итсен. Нинди үзебезнең теләкләребез бар, нәрсә укыйбыз, шуны да инде укып торам. Гуфранәкә я рахман дибез юганда. Кунут дугасын укыйбыз. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах дип һәр даим шулай гына матур укып торабыз һәм бер-беребез белән беркайчан да сөйләшмибез. Мин анарга да бер сүз әйтмим, замечание да ясамыйм, төртмим дә, ул да белә, белмәгән әйберен менә булай гына әйтеп торам, бармак белән генә күрсәтәм. Мәйет янында кирәкле кирәкмәгән сүзләр сөйләшмибез. Мактамыйбыз да, бу шундый әбиләр, дип каккалап, тегеләй итеп, булай итеп эшләгән әбиләр дә бар. Андыйлар белән дә жуганы бар. Мәйет барсын да белеп, күреп тора, уважаем. Ничек бар, үзебез ничек хис итәбез. Менә шундый хәл булса, если аузыннан или борыннан қан килә торган булса, безгә авырлык килә торган инде ул. Менә борынына, менә шундый полосочкалар куябыз. Борын тишегенә, менә торабыз. Борын тишегенә. Алар тоже хлопок, марлядан ясалмый. Мамыкта тыкмыйбыз. Менә борын тишегенә тәһарәттән соң уже мөмкин. Борын тишек күрәбез, что аузыннан су килә, борыннан су килә. Борынына менә шулай әкрен генә тутырабыз, насколько можно. Уңына, соңына икәү бергә эшләсәк тә була. Һәм дә аузына опять менә мондый кичкенә чүпрәкләрне менә шулай аузына тутырабыз. Аузыннан килсә, аузына да, борынына да тутырабыз. Борыннан килсә, борынына да, аузына да тутырабыз. Потому что ухо, горло, нос алар бер-берсе белән связаны. Тәһарәт алгач кына аузына тутырабыз борынына. Менә борын тишекләренә менә шундый колактан аккан бер дә булмады, но авыздан, борыннан була торган хәл. Шуңа күрә менә бу чүпрәкләрне күбрәк ясап куябыз, бәлкем кирәк булыр дип. Булды, хәзер гысыл кыйндырабыз. Гысыл кыйндырабыз үзебез ничек? Ниятләдек, укыдык. Гысыл үзебез ничек кыйндырабыз? Мәйетне дә шулай. 2 коман, шулай бит. Сабыннарны алып бирәбез жуучы нигә хозяйкаларга, хуҗаларга, алар безгә кирәкми, кулланырга кирәкми, инде алар белән беркем дә кулланмый. Сабынны кулланырга мөмкин, ул җуарга каямы? Буккаларны ташлыйбыз инде. Менә мәетне жуындырабыз, тәһарәт алдырабыз, башыннан алып, аяк табанына хәтлек, менә монда хәтлек. Үзебез дә шулай кыйнабыз. Уң ягыннан башлыйбыз, шулай дип уң ягыннан, менә ул башлый. Ниятләдек. Бисмиллахиррахманиррахим. Чәчләрен җуабыз әйбәтләп. Зур чәч булса, кырыйга салып, камфоралы су белән, һәм башын күтәреп битеннән, һәм син салып чыгасың. Суны моннан башлап, уң ягына. Монда салганда мин менә булай ачам. Монда да су саласың. Яптым. И вот до сих пор. 1, 2 мәртәбә, 2, давай, 3. Давай я тебе покажу. Рәхмәт. Менә монда җуындырганда, дин кардәшләрем, муеннан ими яслаган. Обязательно кулны күтәрдек. Култык астын. Разные женщины бывают полные. Һәм бармак араларына да бөтен җирдә камфоралы су керсен. Менә күз алдына китерегез, үзегез җуынганда ничек була. Һәм дә менә монда бер әби мине карап утырды. Говорит, син кендекне җумадың ди. Ну җудым инде, менә хәзер инде специально булай иттерәм. Кендекне. Все, моны ачтым, салдым. Тагын монда, менә монда хәтлек. Су бер. Алдым җудым. Хәзер тагын башыннан тотындым тагын. Монда инде калынрак кеше булса сырлары була. Сырлар арасына да кулың белән кертеп җуасың. Кулны күтәрдең, бармак араларына барсын да менә шулай салдың. Бу бикене актыктап кыр була. Все, менә хис итегез, үзегез шунда ятсагыз, үзегезне ничек матур булыр иде сиктереп җусалар. Шулай бит, менә как будто мин монда үзем ятам. Менә мине шулай җуындыралар. Бармак араларына бөтен җиргә су салып, монда. Һәм менә чүпрәкне күтәреп, монда да салдым. Шулай бит, и монда барам. Монда килеп булды. Уң ягын башта, аннары соң ягын. Хәзер әле безнең арка юлмаган. Арка юлсын өчен, давай мен үзем эшләп. Башта уң ягын, аннары соң ягын. Берет плечо, бедро. Плечо, бедро. Опять алды шулай. Гел монда плечо, бедро. Кулны тартырга кирәкми. Опять муеннан тотынып, аркасына менә шулай бөтен җиренә 1, менә 2, һәм 3 мәртәбә аркасына су салам. Монда бармаклар уже җуылган. Һәм калашаны әйбәтләп җуам. Калаша да чиста булсын. Куясың. Уң ягы, соң ягыда җуыла, матур иттереп чиста булды. Әлхәмдүлилләһ. Менә и иң ахыргы нәрсә эшлибез? Аяк.
Менә башта уң аяғы юыла, менә кымган белән. Үзебез ничек тәһарәт алабыз? Шулай бит кичкенә бармактан башлап, 3нче бармактан менә. Шулай монда килдем. 1. Әйбәт табаннарын җуып әйбәтләп. 2. 3 матурлап. И хәзер монсын инде ничек үзебез эшлибез? Тоже менә шулай, менә уң кулда кымган, алайса гел сырыйлар. Ничек башлыйсыз? Нәрсә эшлисез? Вот үзебез ничек? Менә мин шулай эшлим үзем. Все булды, менә аякны күтәреп инде әлбәттә. Бармак араларына суны кертә. Монда бер нәрсә уйламыйбыз. Монда тырнакны да карамыйбыз. Алайса кайсы бер кеше әйтә, тырнагын кисмәгән. Теге бу. Ой, монда нәрсә? Бер никакой замечания юк. Менә представьте, что сез монда ятасыз, и сезнең, вдруг киселмәгән, вдруг ярамаган, вдруг берәр яра. Если булса пролежни сабын белән җуылмый. Пролежнига су гына сибәбез. Менә шулай мәйтне җуып бетердек. Җуып бетердек мәйтне. Монда инде менә буларны алыштырабыз. Опять яңа чистаны куябыз. Менә куям чистаны, менә алам. Менә чистаны. Һәм дә башында чиста белән җаптым. И өстенә ябабыз чиста простыня. Менә шул простыняны алып бирәле, пожалуйста. Шул простыняны ябабыз да мәйтне кыртабыз. Мәйтне кыртабыз. Ике простыня кирәк, ул бөтен җирдә язылган инде безнең. Берсе аны кыртырга, ә берсен өстен ябып, менә куябыз. И протираем, бөтен җирен сөртәбез. Менә шулай кыртып. Һәм дә калашаны да сөртәбез, аны да сөртәбез. Все, бөтен җирен шулай сөртәбез матур. Менә шуның белән мәйт җуулары безнең бетә инде. Бу авыр түгел. Икәү бергә эшләп торсаң, или арагызда берсе уже белә торган кеше булса, Аллаһ Тәгалә үзе булышып тора. Тиз эшләргә. Үзеңне только хис итәргә кирәк, что менә эшләргә, как будто мин монда үзем, мин ничек җурлар иде.